Рәнҗетмәгин! Өндәшмә, әгәр минеке булһаң, янымдагы Гайсар Миндыгылов, тик һине айланым. Гайсар Миндыгылов. Күңелемдә һин минең яуланың, күп кызлардан тик һине хайланым. Һин миңа кәрәк, шуны аңланым мин. Минең өсөн туганһыңдыр һин. Бу минең язмышым, хыялым һин кояшым. Янымда гөлдә булһаң, матур булыр тормышым. Алһыл нурдарын сәскән көнем һин, нарлы таҗдарын аскан гөлем һин. Мин һине бәхетле итә алам бит. Нигә һин яңгыдһың һуң? Бу минең язмышым, хыялым һин кояшым. Янымда гөлдә булһаң, матур булыр тормышым. Бу минең язмышым, хыялым һин кояшым. Янымда гөлдә булһаң, матур булыр тормышым. Гайсар Миндыгылов. Юлдаш кеттен был ему сәһнәле истәлекле бүләк. Тәбрикләйбез. Артабанда илһамланып иҗат итәргә язды. Мин һине бер генә, беркемгә лә бирмәм, ят кулдар тейдермәм, тейдермәм. Һинең серле күзләреңә, серле күзләреңә, караеп бәк сәсләреңә.